Дуслар, сез мондамы? Мин монда. Сәлам, дуслар, ничек хәлләрегез? Керә башладыгызмы? Связь ничек? Ишетеләме, яхшымы? Әйтегез әле менә, дуслар, хәерле кичләр барыгызга да. Связь ничек? Э, барсы да яхшы ишетеләме, юкмы? Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Сәлам, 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 хәерле кичләр барыгызга да. Якынрак утырыйм әле. Болай ничего нормально мсың күренә? Дуслар, э, связь ничек? Связь барсы да әйбәтме? Ишетелә, все яхшы. Аллага шөкер, э, Мин бик тә шатмын сезнең белән бүген үз туган көнемне э, бергә үткәрергә. Чыннан да уйладым, уйладым, уйладым да һәм сезнең белән бергә туган көнне үткәрергә булдым. Ничек кәефләрегез? Әйдәгез башта сорыйгыз, сорыйм, сорыйм әле сездән. Ничек кәефләрегез? Ничек самоизоляция үтә? Барсы да әйбәтме? Всё. Һәм сезгә үземнең хәзер беренче җырымны бүләк итәсем килә. Чия дип атала. Әйдәгез әле бергәләп, бергәләп җырлыйк әле. От души гына. Бик әзерләндек бүген, дуслар. Менә шулай. Киттек. Әйтерсез ишетелмәсә. Туган ягым, чия бакчаларым, Кемнәр сайрый икән җилләрдән? Чәчәк аткан саен чияләрем, Йөгереп кайтам ерак җирләрдән. Чия, чия, кемнәр өчен пешә, Кемнәр өчен шулай өзелә? Учларыма җыеп алсам әгәр, Булыр микән чия үземә? Чия, чия, кемнәр өчен пешә, Кемнәр өчен шулай өзелә? Учларыма җыеп алсам әгәр, Булыр микән чия үземә? Әйдәгез бергәләп, оба! Баба! Туган туфрак үскән җирләрендә Чияләрем татлы ачыда Кемнәр өчен чәчәк ата диеп Күңелләрем һаман ачына Чия, чия, кемнәр өчен пешә Кемнәр өчен шулай өзелә? Учларыма җыеп алсам әгәр, Булыр микән чия үземә? Чия, чия, кемнәр өчен пешә? Кемнәр өчен шулай өзелә? Учларыма җыеп алсам әгәр, Булыр микән чия үземә? Ничек болай тавыш, яхшымы? Әйбәтме, дуслар? Бергәләп. Мин кайтканда апак була чия, Мин киткәндә кояш чәчәген, Җимешләрен татып карар идем, Белсәм әгәр кайчан пешкәнен. Чия, чия, кемнәр өчен пешә, Кемнәр өчен шулай өзелә? Учларыма җыеп алсам әгәр, Булыр микән чия үземә? Чия, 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 чия. Учларыма җыеп алсам әгәр, Булыр микән чия үземә? Чия, чия, кемнәр өчен пешә, Кемнәр йөрә. Учларыма җыеп алсам әгәр, булыр микән чия үземә? Учларыма җыеп алсам әгәр, булыр микән чия үземә? Булыр микән чия үземә? Барыгызга да күтәренке кәеф, дуслар. Бергә булыйк, бай булыйк, иманлы булыйк. Без бергә. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Э, микрофонны диджейга бирәм. Ничек соң хәлләрегез? Якынрак килим әле. Ничек хәлләрегез, дуслар? Барсы да әйбәтме? Без бүген бик менә шундый прямой эфир уйладык эшләргә. Э, концерт кына түгел, э, э, ниләр белән, уеннар белән булачак безнең прямой эфир. Шуңа күрә кунакларны көтеп калабыз. Һәм беренче кунагыбыз безнең булырга тиеш Зәлилә. Кая безнең Зәлиләбез? Бик сагындым Зәлиләне. Так, хәзер дуслар, карыйк әле. Кая безнең Зәлиләбез? Ой, нинди матур Вагапов фест яза. Минем дә иртәгә юбилей, бер җыр можно тут. Пожалуйста, дигән. Молодец, энем, булдырасың. Яхшы. Рәхмәт бик зур. Шәп. Рәхмәт бик зур. Менә дуслар, әйтәм бит, туган көндә, менә беренче туган көнем, э, минем шундый изоляциядә үтәме? Һәм мин үз туган көнемне менә сезнең белән үткәрәм. Чыннан да ул үзе зур бер бәхет. Э, прямой эфирда үткәргә туган көнне. Безне запрос җибәрделәр. Кем беренче? Әйдәгез, борчактан башлыйк әле, дуслар. Борчак менә бик каты керәсе килә. Рәзил, борчак! Әйдә әле, дустым. Ничек хәлләрең? Давай, Сөйләп җибәр әле. Зәлилә керде. керде. Рәзил Борчак. Зәлиләне тыңла. Нәрсә хәлләрең соң, Рәзил? Хәлләр яхшы инде, ай, үзең ни хәлләр? Мин нормаль ишетеләм соң, Рәзил брат. Син әйбәт ишетеләсең, но тегеләй тыңлаганда э, тавышың артта кала видеодан. Шәп кенә. Ну нишләтәсең инде, ул бит прямой эфир шуңа күрә, нишләтәсең инде. Мин бит Ульянда. Ульянда ерак булгач, барып җитә алмыйдыр Татарстан. А, я, каминны кабызып. Ярар, әйдә, сүзне кыскасы, брат, хәзер сиңа бер э, вопрос була, сорау була. Бик каты әзерләндем, дуслар, менә э, ниләрне әйтеп китим әле. Мин сорау бирәм, Рәзил дөрес җавап бирсә, дөрес җавап бирсә, Мин җырлыйм. Дөрес җавап бирмәсә, ул җырлый, минем репертуарымнан бер бер җыр. Әйдә әле, уян әле, Рәзил, әле җокладың инде. Әле уянды гына что ли? Башта эчеп куйым әле, ашыкма. Эч әле, давай, тамакларыңны берәр җудырып җибәр. Матур миңа да шәп килсәң нәрсә. Яхшы гына. Җырлый-җырлый авызым кипте уже. Беләсеңме нәрсә эчәм? Беләсеңме нәрсә эчәм? Су, су. Каен суы. Юк, юк. Каен суы. Юк, самогон. Яра, молодец. Менә бер чакка. Әйдә, киттек. Рәзил, аңладым. Ни, э, сорауга давай җавап бирәле. От темы не отходи. Тыңла әле. Рәзил, от темы не отходи. Яраткан дәрес, яраткан дәресем минем нинди? Тарих. Беренче тарих, икенче математика, өченчесе биология. Физкультура, физкультура синеке яраткан. Юк, юк, андый, андый ни юк, вариант ответа юк, әйдә. Әйт, уйлап кара. Тарих, математика һәм биология. Так. Так. Ну, мин сине я, я, бик теге шул быел сезон барышында бераз анализировать иттем инде, конечно. Тарих, математика һәм биология дисең инде. Но тарихны син, конечно, не очень. Насос отпадает сразу. Так. Э, математика ага. или биология. Монда вероятность 50% инде миннән дөрес туры китерергә. Ну, акча әйбәт шуклыйсың, конечно. Көлдермә әле, не көлдерәсең, Рәҗи. Не көлдерәсең син, ә? Көлдереп бетерәсең син. Математика, математикадан. Брат, ачуланма, дөрес җавап түгел. Э, дөрес җавап тарих. Тарих, дөрес җавап тарих. Шуңа күрә син минем репертуарымнан бер җыр җырларга тиешсең. Баян белән, баянсызмы? Әйдә, җырлап җибәр әле, дустым. Так, баян тыякта калды инде. Э, әйдә, әйдә, бер ни. Акапельно алайса. Әйдә. Бу, а, синең синең бер самый яраткан җырым шул инде. Только мин аның сүзләрен үзгәртеп җырлыйм. Гастроль вакытында да син сәхнәдә җырлаган вакытта мин сәхнә артында беләсеңме, ничек үзгәртеп җырлап тордым аны болай дип. Дусларым, борчакларым, борчакларым, дусларым. Молодец. Менә шул. Булды, бетте что ли? Дөньяда шат чакларымнан мин сездән аерылмам. Шулаймы? Мин сүзләрен белмим. Ничек әле? Әйе, молодец. Ну, почти дөрес инде, Берәҗи. Почти дөрес, син молодец. Бик, бик зур рәхмәт сиңа. Шуңа күрә бер сәгатьлек кенә безнең эфир, дусларым. Шуңа күрә без үз кунакларыбыз белән озак сөйләшә алмыйбыз. Ул без ике сәгатьтә сөйләшә алабыз, өч сәгатьтә. Шуңа бик зур рәхмәт сиңа, Рәшит брат. Уңышлар, Мамадышка зур, зур сәлам. Давай, Давай пока. Давай, рәхмәт. Давай, рәхмәт, дустым. Рәхмәт. Булды. Менә шулай безнең хәзер прямой эфир шулай дәвам итәчәк, дуслар. Безнең шундый викторина рәвешендә бара. Викторина һәм инде җыр белән китәчәк. Киттек. Чираттагы җырыбыз китәчәк хәзер. Ул атала Гомер язы. Киттек, дуслар. Су эчеп алыйк әле, дуслар. Язларда үтелгән, көзләрдә җиттеләр, салкын җилләр исеп, бәгыремә үттеләр. Гомер каярда искән җилдә йөзгән, тик йөрәк бар яшь, яз килгәнен көтә. Гомер каярда искән җилдә йөзгән, тик йөрәк бар яшь, яз килгәнен көтә. Әйдә кояш җылы, җылыт син җанымны, алып кил син миңа югалган язымны. Гомер каярда искән җилдә йөзгән, тик йөрәк бар яшь, яз килгәнен көтә. Гомер каярда искән җилдә йөзгән, тик йөрәк бар яшь, яз килгәнен көтә. Барыбер килер язлар, алып килер назлар, яшәсәң назланып, китмәс бездән язлар. Гомер каярда истәр җилдә йөзгән, тик йөрәк һаман яшь, яз килгәнен көтә. Гомер каярда истәр җилдә йөзгән, тик йөрәк һаман яшь, яз килгәнен көтә. Гомер каярда искән җилләр. йөткән, тик йөрәк һаман яшь, яз килгәнен көтә. Гомер каеннардан искән җилләр йөткән, тик йөрәк һаман яшь, яз килгәнен көтә. Тик йөрәк һаман яшь, яз килгәнен көтә. Яз килгәнен көтә. Hey! Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Тавыш ничек әйтегез әле? Барсы да әйбәтме? Берәрсе начар булса, әйтегез сразу. Тадыйк әле. Ранис, молодец. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт, тырышабыз. Әйтәм бит, менә тагын бер әйтәсем килә, чыннан да бу минем өчен зур бәхет. Туган көнемдә сезнең белән бергә булуыма. Нишләтәсең инде, самоизоляция булгач, без менә бар, барлык артистлар да прямой эфир ясый башладылар, концертлар, чөнки без сезнең өчен тырышабыз, кадерле тамашачылар, кадерле подписчикларыбыз. Чыннан да без бик сезне сагындык һәм инде мин үзем менә сәхнәне сагындым. Бик сәхнәгә менәсем килә дөрес әйткәндә. Кем безнең чираттагы кунагыбыз? Менә мин ансы кызык. Миңа шул кызык. Менә запрос Зәлилә дигән киттек. Тавыш яңгырый. О, ниһаять, ниһаять Сарман кызы белән. Привет, Мин шул хәтле киттем ул мизгелне. Мин ишетеләм нормальныймы, Зәлилә, әйт әле, син слух яхшы бит. Нормально ишетеләсең, башта начаррак иде, нишләптер. Хәзер җырлаганда, җырлаганда ничек? Музыканы дагын каплап китә тавышың, молодец. Ярар, главный тавыш ишетелсен. Самый главный шул, дустым. Ярар, Зәлилә дустым, сиңа бер сорау бар иде. Мин шул сорауны әзерләдем. Ау, ау, ау. Әйе, тыңлыйм. Туган көн белән котлыйсым килә. Рәхмәт. Вот, и син беләсең инде, мин сиңа име шигырь яздым, пост итеп име. Шуны име прямой эфирда укып китсә, китәргә син разрешишь же? Конечно, инде миңа приятно гына бит инде, дустым. Әйдә әле, башлап җибәр. Менә яз да килеп җитте. Рәниснең туган көне. Тик кызганыч килеп котлау мөмкин түгел бит сине. Бар дусларың бикләнделәр, ай буена чыкмаска. Тик син, Рәнис, балконыңнан җырла һаман, туктама. Тавыкларың качмасыннар, акыруыңны ишетеп. Моңлы итеп җырлап җибәр, тыңласыннар, ох итеп. Әле ярый Инстаграм бар. Безгә ярд... Ә, Инстаграм безгә ярдәмгә килә. Чын күңелдән котлау юллый синең дустың Зәлилә. Молодец, дуслар, алкышлыйк әле. Менә ничек менә матур, моңлы, менә сүз, әле хатын да алкышлый әле монда. Ай, смотрим. Чыннан да бик мәгънәле, бик менә тирән мәгънәле шигырь бу, һәм юморлы. Тирән юморлы шигырь бу, Зәлилә. Бик зур рәхмәт, алкышлыйк, дуслар. Һәм без чираттагы сорауны бирәбез Зәлиләгә. Минем әнинең Девичья фамилиясе. Ишеттең? Беренчесе, беренчесе Зиннатова, икенчесе Салахова, өченчесе Назипова. Менә кайсысы сиңа якынрак, шуны сайла инде. Я не угадаю. Юк, әйдә, әйдә, менә әйтеп кара әле, менә, менә син бит инде все-таки кеше, интуиция кеше синең. Зиннатова, что там еще было? Зиннатова, Салахова, Назипова. Нишләптер Зиннатова дип истә калган сыман. Ничек, ничек? Зиннатова түгелме? Дуслар, Зәлилә дөрес җавап бирде. Алкышлыйм. Молодец, дустым, молодец. Менә сиңа бишле һәм бишле, тагын бер бишле. Молодец син, дустым. Шуңа күрә мин хәзер инде җырларга тиеш. Җырларга тиеш син репертуарың бер җыры. Әйдә, микрофон белән җырлыйк әле. Кайсы җырны җырлыйсың? Тукта, әйдә бит. Ә? Тамагым кой. Ну ты син догадываешься, ни җыр инде. Мин догадываюсь, мин догадываюсь, сразу беләм. Что-то начинается на сары и заканчивается на такыялар. Дөрес түгел. Дөрес түгел, шуңа күрә мин сайладым үземне белгән җырымны, хәзер ул синең репертуарда да бар. Сар. Сарман уйларында. Сардугачлар курап, майда сайрый, Сарман буйларында тирәктә шул. Сарман буйларында тирәктә. Сиңа булган яшьлек мәхәббәтем үрелеп чәчәк ата йөрәктә. Сиңа булган яшьлек мәхәббәтем үрелеп чәчәк ата йөрәктә. Булды, дустым. Браво, дустым, браво! Дустым, правилаларны син беләсең, молодец. Шуңа күрә сиңа бишле, алдагы елларда сиңа уңышлар һәм инде матур шигырь өчен сиңа бик зур рәхмәт, Зәйлә. Бик зур рәхмәт сиңа. Һәм инде сиңа иң мөһиме сәламәтлек. Безгә бергә имак гастрольләргә тизрәк чыгарга язсын, сагындым. Амин, амин, шулай булсын. Барыбызга да шушы менә бәладән чыгарга язсын, исән сау гына һәм инде күрешергә язсын концертларыбызда. Бик зур рәхмәт, Зәлилә. Сарман якларына зур сәлам! Менә инде икенче кунагыбыз да инде безнең прямой эфирыбызга керде. Пока. Пока, Зәлилә. Ничек, дуслар, сезгә ошыймы? Тавыш ничек? Барсы да язып барыгыз. Сезнең фикерләрегезне без укып барабыз. Кариган, молодец, сез супер, молодец. Зиннатова дигән. Талантливые люди, Салахова. Ушлар сезгә. Вот. Башладык, ярар. Хәзер без, дуслар, чираттагы җырыбызны җырлыйбыз. Әни җаным, чираттагы җырыбыз безнең хәзер әниләргә багышлыйсым килә. Чыннан да безнең әниләр иң, иң якын кешеләребез. Шуңа күрә аларны хөрмәт итегез, аларны яратыгыз. Әниләргә бик зур рәхмәт әйтәсем килә һәрберегезгә. Шуңа күрә сезгә хәзер чираттагы җырымны бүләк итәсем килә. Әни, җаным дип атала. Киттек, дуслар. Җәйләр җиткәч тау битендә җир җиләкләр пешә. Татлы җиләкләрне күрсәм, әнкәем искә төшә. Төсләрендә зәңгәр күлмәк, яулыгын япкан агы. Кайда калды икән әй, шул җиләк чагы. Төсләрендә зәңгәр күлмәк, яулыгын япкан агы. Кайда калды икән әй, шул җиләк чагы. Тар сукмактан тау битендә Җырлый, җырлый менәсең. Барып елмайган килеш Төшләремә керәсең. Өсләрендә зәңгәр күлмәк, Яллыкның япанагы. Эх, кайтар булса икән, Шул җиләк чагы. Өсләрендә зәңгәр күлмәк, Яулыкның япканагын. Җил җиләкләрен күргәч тә, Әнкәем искә төшә. Тау битендә кар яуса Кызарып җиләк пешә. Өсләрендә зәңгәр күлмәк, Яллакның япрагы. Төшләргә генә узана, Терәлә җаным. Өсләрендә зәңгәр күлмәк, Яллакның япрагы. Төшләргә генә узана, Терәлә җаным. Төшләргә генә узана, Терәлә җаным. Терәлә җаным. Бик зур рәхмәт, дуслар, бик зур рәхмәт. Инде без хәзер чираттагы кунагыбызны көтәбез. Суларны эчеп җибәрик. Без дәвам итәбез. Безнең запросларыбызны карыйбыз әле. Кем безнең чираттагы кунагыбыз? Әбри Хабриев. Дуслар, Әбри Хабриев. Минем дустым, якта. Хәзер инде мин Биектау районында торгач, без бер-беребезгә яратабыз әйтергә якташлар дип. О! Ничек связь? Связь ничек, Әбри? Связь әйбәт. Әллә? Ишетелмисең? Связь әйбәт, синдә ничек? Нәрсә дисең? Мин әйтәм, связь әйбәт. Юк, син начар ишетеләсең, Әбри. Белмим, браток, син әйбәт ишетеләсең, мин өйдә инде. Юк, мин дә әйбәт, син просто ничектер ни, әзрәк тавышың бераз микрофон каплагансыңмы соң? Менә язалар, микрофон каплаганнар диләр. Юк, менә кулым монда, икенчесе телефонның өстендә. Яңадан кереп кара, яңадан кереп кара. Давай. А? Хәзер. Үзем чакырып карыйм. Ничек? Ничек? Менә ха, более-менее, конечно. Минем авылда интернет начар, бәлки шуңадыр, шуңадыр да. Яра, дустым, мин сиңа бик шатмын сине күрүемә. Чыннан да менә бер юмор хисе хәзер бераз уяначак прямой эфирда. Чыннан да ул бит инде безнең атаклы юмористыбыз, пародистыбыз. Минем Әбри Хабриев үзе, дуслар! Минем әле бүген беләсеңме теге көне буе сварка белән эшләп, ярты бит кызыл, ярты бит ак. Өсте ак, асты кызыл. Шуңа күрә күзлек киеп, бераз гына яшереп утырам. Молодец, дустым, молодец. Мин беләм син тырыш малай икәнен, тырыш менә, беләм мин аны. Яра, син дә. Шуңа күрә, ди, нәрсә әле? Әйдә әле сиңа сорау бирик әле, Әбри, сразу сорау бирик әле сиңа. Әйдә. Так, ага. Ничәнче елда мин гран-при алдым? 2000 дә гран-при алдым Багаус фестивалендә. 2015-тә, 2017-дә, 2019-да. Әври, брат. Әй, катты инде бу, нәрсә соң бу? Бу катмады, бу кабатты. Мин уйладым, связь начар дип. Так, ничек әле вариантлар? 2015-тә, 2015-тә, 2017-дә һәм 2019-да. Так, 19-да юктыр. 17-дер дип уйлыйм. 17 дип уйлыйм. Дөрес? Әври, брат, мин, короче, ну, конечно, мин бер сүз әйтмим. Бу дөрес, дөрес җавап бу. Реально бу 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 дөрес җавап бу, Әври. Бу дөрес җавап. Мин үзем дә моңа сөенәм. Дөрестер. Шаккатып утырам. Үзем минем ничек шундый дөрес җавап биреп була икән аңгыра баш белән дип. Әври, молодец. Чыннан да молодец, но кара әле, мин, әйдә, лучше мин берәр пародия күрсәтәмдер инде. Син бит пародист булгач теге. Берәр пародия күрсәтеп алыйммы? А то халык менә бүген пародия сорадылар. Әйдә, күрсәт, без проблем. Әйдә, Айдар Фәйзрахмановка бер пародия. Менә Әбри Хабриев ничек әйтер микән? Ничек әйтер микән Әбри Хабриев? Мин шәп күрсәтәм микән? Ачам, чөнки ул безнең атаклы пародистыбыз. Әйдә. Җырлыйк әле уйнап алабыз, дуслар. Барабаннарны әйләндерәбез, әйләндерәбез дә һәм 80 сан астында, 80 сан астында су буена әнкәй кайтып килә дигән җыр. Хәзер дуслар, менә шул җырны җырлап алыйк әле, дуслар. Җырлап алабыз бергә. Су буеннан әнкәй кайтып килә. Каш, каш калые, алар кулына. Чәчләренә җылы карлар булып, Тарманы ява тын гына. Чәчләренә җылы карлар булып, Тарманы ява тын гына. 83 сан астында җырлый алулар дуслар, 83 сан астында Әбри Хәйбриевкә яраткан җыры. Су буеннан әнкәй кайтып. Менә все, брат, син җиңдең, шуңа күрә мин пародия күрсәттем. Шәп, шәп. Ну, брат, ачуланып торма, синнән дә бер өзек кенә, зинһар өчен синнән дә бер өзек кенә, э, бер Салават абыйдан бәлки үзең беләсең инде. Котлау бәлки берәр нинди. Пародияләр түгел. Мин бүген э, көне буе синең бер җырыңны тыңлыйм. Әйе, ха. Оказывается, э, бу җырны син алгансың икән, ә? Заманында бу җырны миңа тәкъдим иткәннәр. Мин нәрсәгәдер аннан э, баш кактым дисәм дә дөрестер инде бит. Ну, алмадым мин ул җырны. Ничектер белмим. Ага. Әллә миңа туры килмәс шикеллерәк тоелдымы соң? Но аннан соң бер берникадәр вакыттан соң бу җырны синең репертуарда ишеттем һәм аранжировкасы менә дигән итеп ясалган. Җырлаучысы турында. Рәхмәт, Әбри брат. Нинди җыр соң? Чия, чия, кемнәр өчен кемнәр өчен шулай өзелә? Учларыма. Ничек әле сүзләре? Юк, чынлап, бу дөрес хәлме соң бу, Әбри? Булыр микән чия үземә? Ой, молодец! Әбри, шәп, бик зур рәхмәт сиңа, чыннан да бик зур рәхмәт. Э, син бик менә, мин сине бик хөрмәт итәм, синең иҗатыңны хөрмәт итәм. Һәм инде э, алдагы елларда, алдагы елларда шулай матур итеп дус булып яшәргә язсын, дустым. Яме? Амин, амин шулай булсын. Беркайчан да мине онытма. Мин дә сине беркайчан да онытмыйм. Һәрвакыт сине яраттым, яратам, яратачакмын дип уйлый күрмә. Потому что сине ярата торган башка кешеләр дә бар. Бер генә әйбер әйтәм. Иҗат чишмәң саекмасын. Амин, амин. Һәрвакыт агып торсын. Но әлеге чишмәне беркайчан да бернинди явызлыклар, бернинди мәкерле гамәлләр, бернинди ваемсызлык белән пычрата күрмә. Амин, брат, рәхмәт бик зур сезгә. Өстә булсын. Давай. Рәхмәт. Әбри брат, Салават Закиевичка бик зур рәхмәт. Безнең прямой эфирга кергән өчен. Әбри Хабриевка бик зур рәхмәт. Исән сау булыгыз, брат. Рәхмәт. Рәхмәт бик. Бик зур рәхмәт. Менә дуслар, бүген әйтәм бит. Үзем дә шаккатам, бик шундый күңелле прямой эфир бара, үземә ошый. Сезгә ошыймы соң? Әйтәгез әле, опрос үткәрик. Ошыймы сезгә, юкмы? Әйтегез, дуслар. Чираттагы җырыбыз безнең. Ә? Чираттагы җырыбыз безнең дуслар хәзер китте. Э, дусларым, туганнарым, дуслар, туганнар, һәр вакытта сезнең яныгызда булсын, бергәләп җиңелеп. Кыш канатлары таяна һава аңарына. Кышлар таяна һавага, ә мин туганнарыма. Кышлар таяна һавага, ә мин җан дусларым. Дусларым, туганнарым, туганнарым, дусларым. Дөньядан шатларымны имсезне unutmamın. Dünyadan şaparımda izledime unutmamın. Hop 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 hop. Kış kanatları bağrına, yağmur bulutlarına, Yağmurlar bulup yağmasın yine bulutlar var. Yağmurlar bulup yağmasın yine bulutlar var. Dostlarım, tuğanlarım, tuğanlarım, dostlarım. Dünyada akşamlarımda beni seni unutmam. Dünyada akşamlarımda beni seni unutmam. Allah! Hop! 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 Талпынган кышлардай булсын бердәм күңелләребез. Дус туганнар белән үтсен бәхетле көннәребез. Дус туганнар белән үтсен бәхетле көннәребез. Дусларым, туганнарым, туганнарым, дусларым, Дөньяда башакларымда мин сезне онытмамын. Дөньяда башакларымда мин сезне онытмамын. Әйдәгез, дуслар! Минем белән бергә биик әле хәзер. Бергәләп җырлыйк. Сез телефоннар кушылып бергә җырлыйк әле. Һәм шуны видеога төшереп алсагыз, сторизга куегыз бергәләп. Дусларым, туганнарым, туганнарым, дусларым, дөньяда чакларымда мин сезне онытмамын. Дусларым, туганнарым, туганнарым, дусларым, дөньяда чакларымда мин сезне онытмамын. Дусларым, туганнарым, туганнарым, дусларым, дөньяда чакларымда мин сезне онытмамын. Дөньяда чакларымда мин сезне онытмамын. Дусларым, туганнарым. Бик зур рәхмәт, дуслар. Ай, яхшы булды бу. Су эчеп алабыз да. Обязательно. Хәзер укып алыйк әле. Урындыкларны куйдык. Эх, жара, без микрофон было бы лучше дигән. Микрофонсыз да җырлыйм мин. Без проблем. Так, дуслар, карыйбыз, карыйбыз. Бик рәхмәт, шикарно, рәхмәт. Рәхмәт, туган көнең белән. Бик зур рәхмәт котлаган өчен. Әйтәсем килә инде. Шуңа күрә хәзер сезгә чиратта кунагыбыз кушылырга тиеш безнең. Азат Абитов! Урындык мощный дигән. Мощный, мощный урындык, мощный. Менә. Менә алар күгәрченнәрем минем. Кошларым. Азат Абитов белән Гөлсинә Абдуллина үзе. Ничек хәлләр, туган көнең белән дустым? Нормально, дустым, хәлләр, нормально. Менә бит күрәсең, сезнең белән бергә үткәрәм туган көнне. Ерак булсак та, Ульян арасында. Мин әйттем бит, туган көнә киләм дип. Мин аны уйладым инде син килгәнеңне. Көттем мин аны, дустым, көттем. Да. Так, давай, ней, брат, э, сорауны бир әле. Сорауны бир. Нәрсә помним анда Гөлия белән Тимерлан белән, Гүзәл апа белән Рәйса белән. Алар өйдә, кстати, э, әти Тимерланны карый. Әни эштә, Гөлия менә диджей. Гөлия, привет! Гөлия, привет! Монда ишетелә, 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 ишетелә. Рәнис! Э, Азатка сорау. Рәнис! Рәнис! Ау, Туган көнең белән! Без сине бик нык яратабыз, хөрмәт итәбез. Рәхмәт бик зур дуслар. Мин менә бүген менелем, әйтәм бит. Самоизоляциядә беренче мәртәбә туган көн уздырам. Такое ощущение, как будто изоляция юк та шикелле. Менә чынлап әйтәм, изоляция юк ул, менә бит минем монда. Сезнең белән сөйләшеп утырам, Аллага шөкер. Менә Азатка сорау бирим әле. Нинди илгә минем барасы килә? Беренче вариант Германия, икенче вариант Арабские Эмираты, өченче вариант Франция. Беренче вариант ни иде әле? Беренче Германия, икенче Арабские Эмираты, өченче Франция. Арабскийдыр. Юк, ә да, Арабские Эмираты. Дөрес түгел, брат. Германия. Син бер мин сиңа бер көнне сөйләп тордым. Азат, мин сиңа бер көн сөйләп тордым бит. Германия барасы килә дип, аны юллар яхшы ди, бераз теге юллар карап кайтасы килә. Шулаймыни? Анда ди, мәсәлән, шундый ни, архитектура матур дигән инде мин сиңа, Мерседеслар. Мин Мерседес яратам бит инде, үзең беләсең. Мерседес Россиядә дә бар бит. Юк, Азат, Мерседес булмаса да, но мин Мерседесны яратам. Ну, син бит әйткән идең кайчандыр. Ачуланма, сиңа Рәнис, Рәнис. Халык көтә. Ау. Син бит әйткән идең кайчандыр ни дип, Нәрсә дип? Катты. Нәрсә? Син бит берсендә әйткән идең, арабскийларны, арабскийга э, барасым килә, Кырымнан йөреп туйдым инде дип. Песокларга тегеләй. Мин беләм, мин беләм, мин анда да барасы килә. Тегесен ну күбрәк Германия барасы килә. Күбрәк Германия барасы килә, чыннан да әйтәм. Мин это без бернинди ялган юк. Монда Амин, амин, барырга монда юк. Монда барсы да әйбәт. Амин, Монда барсы да дөрес. Күрмәгез. Мин, конечно, теге А? Барырга язсын. Пока барып булмый бит әле изоляция, бөтен җирдә менә что творится. Алла бирсен. SMS Азат, давай бер җыр. Синнән бер куплет җыр. Любой җыр, әйдә. Азаттан. Мин нинди Ә, синең мин бер җырыңны яратам. Соңгы припевын җырлыйм, сүзләрен белмәскә не, могу. Әйдә, әйдә, ладно, әйдә. Ничек бар? Синсез яшәү миңа нигә? Синсез яшәү миңа нигә? Сагынуларым сагышларда әйләнә дә кабат килә. Браво! Браво, дустым, браво! Күзләремдән яшьләр чыкты. Бер ялган. Юк, Азатта менә шундый җырлар килешә Азатка, менә моңсу җырлар ничектер менә мәхәббәт турында менә аңа менә шундый туры килә андый җырлар менә. Шуңа күрә бик зур рәхмәт дустым, хәзер чираттагы сорау безнең калфаклы сандугачыбызга, Мамадыш кызына Гөлсингә. Юк, син ул җырны миңа бирәсеңме? Минем минем иң беренче башкарган җырым. Беренче вариант Чияләр, икенче вариант Сарман, өченче вариант Сагындым авылымны. Нәрсә дисең? Беренче, яңадан беренче сорау. вариант Чияләр, икенче вариант э, Юк, сорау, сорау. Сарман, өченче вариант Сагындым авылымны. Инде? Сорау. Минем беренче башкарган җырым. Иң беренчеме? Иң Гомереңдә. беренче башкарган җырым. Э, Сабантуйда булды ул. 2000 2000 1009 белмим ничәнче елдадыр инде ул. Короче, Сабантуйда булды ул. Мин әйтәм. Сарман. Юк. Мине сагындырганны. Ачуланмагыз, дуслар. Сарман икенче җыр, э, беренче җыр менә шул. Кояшка үрелеп кызара чияләр. Сез икәү, сез икәү пар килгән дияләр. Рәнис, әйтимме ни өчен мин Сарман дидем? Мин сине иң беренче Нишләп? Сарман Сарман җыры белән ишеттем конкурста. Кабат кына мин сине ишеттем интернетта. Сагындым авылымны. Әйе, әйе, ансы понятно. Ну, иң беренче җыр. Ансы мин беләм, Сарманда якын тирә ул шул вакытларда булды. Но Чияләр иң беренче җыр иде ул. Иң беренче җыр, башкарган җыр вообще. Ярар. Төрле чаклар була Гөлсирин, нишләтәсең инде. Шуннан бер җыр синнән, синнән бер җыр, бер куплет җыр. Киттек. Тамашачылар, сөрүме, тамашачылар! Давай, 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 давай. Картаябыз инде димәгез, гомердә дип димәгез. Балаларны күтәрешеп, оныкларны үстерешеп, яшәгез яратылып сөеп. Картаерга вакыт юк диеп. Эх! Молодцы, ребята! Бик зур рәхмәт, дуслар, сезгә чыннан да күңелне күтәрдегез. Һәм инде мин туган көндә иң зур бүләк сез монда килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Иң зур бүләк шул, Азат миңа әйтә. Юк, мин берәү әйтәм. Азат әйтә, сиңа бүләк кирәкме ди, килергә ди. Миңа говорю, бүләк кирәкми. Миңа бүләк сез ул. Шуңа күрә бик зур рәхмәт, дуслар. Алдагы елларда күрешербез. Әнис, берәй-берәй килә, син җырларга басасың да, әмма синең башың күренми. Ә мин синең башыңны күрәсем килә. Йөзең күренми. Йөзең. Баскач, җырларга баскач. А, шулаймыни? Телефон. Яра күренер алай булса. Ял, ял. Күренер, Гөлсирин, күренер алай булса. Ярар. Хәзер әйдәгез, дуслар, котлыйк әле. Бүген бит әле Азат Абитов белән Гөлсирин Абдуллинның гаилә көннәре бит, никах көне. Алар бу көнне гаилә аларны туды. Шундый матур гаилә туды безнең татар эстрадасы, эстрадабызда. Шундый пара кыз. Әйдәгез алкышлыйк, котлыйк аларны. Бергәләп. О, Молодцы, сезгә исән саулык. Шулай, мине нәрсә әле теге нервны чыгармыйча гына минем матур гына яшәргә язсын сезгә. Рәхмәт, рәхмәт, туган Рәхмәт, дуслар. Аннары соңрак сөйләшербез, прямой эфир беткәч. Давай, пока. Пока, давайте, пока. Ой. О, дуслар, бик мондый туган көн әйтәм бит әле булганы юк. Шуңа күрә бүген ник кояшлы дисәм, ул икән син туганга. Безнең һәрчак күңел була син моңлап җибәргәнеңдә котлыйм сине туган көнең белән. Бар эшеңдә дә уңышлар, җыр-моңнарга уралып барсын синең язмышлар. Привет, молодцы, рәхмәт, молодцы. Рәхмәт сезгә бик зур, барыгызга да. Гусерин, спой кошларым, пожалуйста. Җырлар ала бирсә. Супер, җыр молодцы. Рәнис, туган көнең белән сине. Рәхмәт, туган көнең белән, рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Рәнис, туган көн белән, бәхетле, сау, озын гомер телим. Бик зур рәхмәт, дуслар, сезгә барыгызга да менә шул теләкләр өчен. Бүген иртүк торган идем сәгать 7-дә. Инде сәгать 7-дә торган вакытта уже бөтен телефоным тулган иде. WhatsApp, Instagram, Контакт теләкләр белән. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәм безнең чиратта кунагыбыз бар. Кунагыбыз бар дип уйлаган идем, әле пока. Ә? Әйдәгез бер җыр җырлап алабыз, җырлап алабыз. Чираттагы җырым. Яңа җырым әни турында. Әле бу җырны мин бер-ике мәртәбә җырлаган идем сәхнәдә. Һәм сезнең алдыгызда тагын мәртәбә җырлыйсым килә. Әни турында. Үпкәләмә, әнкәй. Үпкәләмә, әнкәй, синең янга. Кайталмыйча калса беребез. Дөнья мәшәкатен артык күреп, бераз гына читтә йөрибез. Көтмәгәндә кайчак сагыш килә. Кемнәр белән ниләр буласын, Тигәниләр генә кичерә Ялгышса да газиз баласы. Фикерләрегезне көтеп калам, дуслар, яңа җыр. Фикерләрегезне көтеп калам. Маңгаенда тирән җыерчыклар. Хәтерләтә гомер юлларын. Куеныма кайтып сыеналар. Оныкларым, кызым, улларым. Көтмәгәндә кайчак сагыш килә. Кемнәр белән ниләр буласын. Нигә ниләр генә кичерә алар. Ялгышса да газиз баласы. Әниләрне саклыйк. Әниләрне хөрмәт итик, дуслар. Бер-беребезне саклыйк, чыннан да бик авыр вакытлар. Без Салават дәүләт эшли, беребез үзебезгә генә кирәк. Камил алдагы елларда шулай. Концертларыбызда, сәхнәләребездә күрешергә язсын. Бик рәхмәт сезгә. Бергә булдыгыз. Нәрсә биреп кенә Синең әнкәй калган гомер Безне күреп тагын сөенәсең Булганына әллә шөкерме Көтмәгәндә кайчак сагыш килә Кемнәр белән ниләр буласын Нигә генә кичерә Yalnız kalsa aziz balası. Көтмәгәндә кайчак сагыш килә. Кемнәр белән ниләр буласын. Нигә ниләр генә кичерә ала. Ялгышсадан әзиз баласы. Бик рәхмәт, дуслар. Бик рәхмәт. Бу әнә яңа җыр. Шуңа күрә сезнең фикерләрегезне көтеп калам. Һәм инде чиратта җырласак та ярар инде. Ничек кәефләр? Бераз моңсуланып алдык, әлбәттә. Уйланырга кирәк. Кемдер запрос җибәргән. Монда запрослар күп, дуслар. Запрослар күп. Сөйләшеп бетереп булмый, әлбәттә. Э, безнең бит әле э, регламент бар. Бер сәгатьлек кенә прямой эфир. Һәм инде укып китәсе килә, хатының белән җырлагыз әле. Туган көнең белән, туган көнегез белән котлы булсын. Рәхмәт бик зур, Илһам бик зур рәхмәт. Майка килә, килә җырла инде, жарко бит сиңа. Юк инде, нормально, Аллага шөкер. Мин түзәм инде, дуслар. Наил брат, сәлам. Туган көнең белән рәхмәт бик зур. Барыгыз да бик зур рәхмәт. Рәхмәт, рәхмәт. Молодец, балам, әни турындагы җырың өчен рәхмәт, рәхмәт дигән. Рәхмәт, дуслар. Чыннан да, э, миңа бик күңелле сезнең белән. Һәм инде әйтәм бит, алдагы елларда баса җайланыр дип уйлыйм мин. Һәм шул э, темага бер җыр бүләк итәсем бүләк итәсем килә сезгә. Эр яңа җырым, әле ул алла 16 апрельдә чыгачак, премьерасы булачак. Аллага шөкер дип атала. Әйдәгез бергәләп. Хоп. Yıllarıma kavaklar Өч көн кебек атларым, Ялларымнан чыгардырмый, Әллә юк чамаларым. Бер генә яшибез җирдә, Яшәмим башым иеп. Балакларга язып һәркөн Аллага шөкер диеп. Бер генә яшибез җирдә, Яшәмим башым иеп. Балакларга язып һәркөн Аллага шөкер диеп. Аллага шөкер диеп. Үпкәләп яттым язмышка бит, Бирсен генә саулыгын. Күңел матурлыгы белән Үлчәде бар байлыгын. Бер генә яшибез җирдә, Яшәмим башым иеп. Аллаһка язсын һәркем, Аллаһка шөкер итеп. Бер генә яшибез җирдә, Яшәмим башым иеп. Бабаларга язсын һәркем, Аллаһка шөкер итеп. Бабаларга язсын һәркем, Аллаһка шөкер итеп. Дуслар, безнең вакытыбыз бетеп бара икән. Нәрсә дип әйтәсем килә? Бүген шундый менә матур, чыннан да матур бер күңелле мизгел булды чыннан да барыбыз өчен дә. Үзем өчен дә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Минем белән булган өчен сезгә. Һәм инде алдагы елларда шулай матур итеп күрешергә язсын. Амин. Барыгызга да исәнлек, саулык, тазалык, байлык. Иң мөһиме үзегезне саклагыз. Әйтәм бит инде, без үзебезгә генә кирәк. Шуңа күрә алдагы елларда күрешербез. Сау булыгыз, дуслар! Бергә булыйк. Рәхмәт сезгә. Тагын бергәләп җырлыйбызмы? Шул припев белән бетерергә язмыйм дуслар. Исегездә, исегездә калдырыгыз сүзләре. Бер генә яшибез җирдә, Яшәмим башым иеп. Бабаларга язсын һәркем, Аллага шөкер диеп. Бер генә яшибез җирдә, Яшәмим башым иеп. Бабаларга язсын һәркем, Аллага шөкер диеп. Бабаларга язсын һәркем, Аллага шөкер диеп. Сау булыгыз, дуслар! Бай булыйк, иманлы булыйк. Концертларыбызда күрешергә язсын, дуслар. Күрешербез! Сау булыгыз!